кем шушы мәчеткә, Аллаһ йортына килә икән, Аллаһы Тәгаләнең сүзен өйрәнәм дип, ишетәм дип, беләм дип, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ул кеше тулы хаҗ кылган кебек әҗер ал диде. Әҗер алыр диде. Моңа дәлил булып тора, Хаким җыентыгында килә торган сахих хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Мен гада иләл масҗиди ла юриду илля ан ятааллама хайран ау юаллимуху" ди. Кем ди мәчеткә килде икән ди, берәр хәерле гыйлем алыйм дип, яки башкаларга өйрәтим дип, ягъни шәкертләр яки устазлар инде шулай бит килде икән ди, илля дә мәгәр бары тик бер максат, шушы Аллаһы Тәгаләнең инде сүзен өйрәним, хәерлек өйрәним дип килде икән ди, бары тик бер максат белән. Нәрсә ди? Кана лаху ка аҗри хаҗин тамман хаҗҗатуху ди. Аңа тулы хаҗ кылган кебек әҗер язылыр ди. Уйлап кына карагыз, нинди зур фурсат. Безгә тулы бер хаҗ кылган кебек әҗер алу. Ни өчен соң менә шушындый зур әҗер языла мәчеткә килеп гыйлем алучыга? Әҗере зур булса да, ялкаулыкны җиңәргә бик күп көч таләп ителә, шулай бит? Бүгенге көндә менә Күкмарада күпме кеше яши, ничә генә кеше килгән, шулай бит? Мәдрәсәдә дә күпме кеше укып чыккан, ә килгән ничә? Бармак белән санарлык кына, шулай бит? Чөнки мәчеткә килү ул бик авыр, бик зур ихтияр кеше кирәк. Бер яктан шайтан васваса кыла, икенче яктан анда абзарда хайваннар булырга мөмкин, яки телевизорда күңелле берәр тамаша булырга мөмкин. Монда килү үзеңнең нәфесеңне җыю бик авыр.